Агачларда көз хәбәрчесе сары яфрак күренә башлады. Ләкин әле җәй үтмәгән. Шулай да көннәр сүрелә төште. Кояш та инде сүрәнрәк карый. Салкын иртәләр көз аяк басканлыгын хәбәр итә. Август ахырында 2 ел фасылы бергә очраша. Күңелле җәй үз урынын алтын көзгә калдырырга җыена. Атна көннәре ничек үтте Илсия? Балалар хәзер өйдә генәдер инде. Юк, балалар авылда, әбидә, бабайда кунакта. Үзем көне-төне салатлар әзерләү белән мәшгуль. Бакчаны да әзрәк үзгәртәсе иде. О, Лениze selam. Бакчада йөрим. Үсемлекләрдән берәр композиция әзерләп карыйм мәллә дигәнем, нишләптер бер дә барып чыкмый бит әле минем. Бер нинди идея да килми башыма. Нишләргә инде генә түгел, бакчаны да заманча ландшафт белән бизисем килгән иде. Үй тирәсендәге җир участок турында онытырга ярамый. Хуҗаның көнлеге мой шуйнәге тышынан күренә бит. Бакчан һәркем сукканлыгы булсын дисәң, ландшафт дизайнеры чакыр. Минем бер таныш бар, ул әлегенә бер бакчаны эшләп бетердекләрдән барып карыйларсың, дәресләр алырсың. Ярар, рәхмәт сиңа дустым, яме. Хәзер барып җитәм. Хәзер кабызам машинаны. Киттем. Оля, күрдеңме инде? Бер төптән инде чәчкә чыккан. Менә монда калдырдык бит инде тюльпаннарны, әйбит. Моның кадәр. Тюльпаннар калды, Иә. Суганчыклары калды. Монда да бар тюльпаннар. Менә ул гортензия бик зур булып китмәс микән соң менә монда? Менә монда тюльпан төпләре бит, менә шушының кадәр кискәләдек, калды, каплап куйдык. Булар бөтенесе дә бер төрле розалар мотыгындагы кебек. Спрейклар, спрей дип ят аталатырмын. Сәлем, привет. Әйбәт. Сез нәрсә эшләп йөрисез монда? Без менә чәчкәләрне үзгәртмәкче идек бераз. Зурайып үсә торганнары бар, алмаштырмакчы идек. Матур чәчәкләр утыртып, бакчаны без ямьләндерергә телибез. Менә бу яшел үләннәр астында безнең тюльпаннар бар, аларны капладык. Ямсыз булып күренеп тормасын тамырлары дип. Мәш килеп бакчада эшләп йөргән чагыбыз, малай. Ярар. Кирәк. Менә миндә көне буе бүген бакчадаймы? Hiç boşuma bir türlü idea da kelmey, otura bittim indi. Әйттеләр дә менә дизайнер эшли дип. Әйе, бөтен бакчаны эшләде Оля, дизайнер, ландшафт буенча. Бик идеялы кыз, матур планнар белән. Мин аның белән танышкан идем инде күптән. Аннан аның күп кенә проектларын караганым булды, бигрәк тә Нижнекамскида. Күп эшләрен шуңа үземдә дә булдырырга теләдем. Бакчаны бизәргә була төрле стильдә. Мавританский стильдә бар бит инде ул. Английчә дә ясап була. Без инде менә бөтенләй икенче төрле эшләдек, чөнки балалар күп. Бәләкиләр, шуңа без күпчелек бирдек чәчкәләргә игътибарны, зур урынны һәм инде җәйдек рулонлы газон. Яшеллек матур. Сугына сибергә кирәк. Тик без бу яшел үләнне җәйгәнче башта үткәрдек, бөтен җирдә датчиклар куйдык. Алар аерым бер вакытта чыгалар. Үлән арасыннан сиптерәләр. Прежде чем приступить к проектированию этого сада, нужно было Бакчаны проектлаганча Хуҗабикә белән якыннан таныштык. Аның фикерләрен, теләкләрен тыңладык. Бакчада ничә зона, кайда нәрсә булачагын уйлаштык. Лилиянең бакчасы зур, аның исеме белән яңгырашлы чәчәкләр утыртылды. Бу бакча үсемлекләрендә Хуҗабикәнең характеры да чагылырга тиеш. Ул бик ачык йөзле, ягымлы, мөлаем, кунакчыл. Һәр бакча кабатланмас булырга тиеш. Үзенә генә хас сызыклары төзелеше белән башкалардан аерылып торсын. Бу бакча җәй буе чәчәктә. Бер төрләре чәчәк атканда, икенчеләре ял итә һәм киресенчә. Бер-берсен уздырып, бер үзлексез чәчәкләр төсе уйный. Әле бакча төзелеше тәмамланмаган. 3-4 елдан соң гына без үзебезнең теләккә ирешәчәкбез. Почмакта яшелчә бакчасы булачак. Яңа елдан балаларга чыршы бизәү өчен зур купшы чыршы барлыкка киләчәк. Минем сезгә хәзер ишек алдына килеп керү белән күренә торган өлешне тәкъдим итәсем килә.
Вот это парадная часть. Менә алгы ягы, монда гел яшеллектән торган куакларны гына утыртырга тырыштык. Бу бакчада таш, сыннар да бар. Кискен почмакларны булдырмаска тырыштык һәм куаклар белән капладык. Хатын-кыз күлмәгенә килешеп торган, аяк киеме сайлаган шикелле үсемлекләр дә бер-берсенә яраштырып утыртыла. Менә бу туй агачының берсе күпме тора, үсентесен каян алып утыртасыз? Озак үскәннең көтәсе килмәсә, без озынрак агачларны сайлыйбыз. Алар үзебезнең сәүдә үзәкләрендә сатыла. Безнең климатка ярашканнар. Менә бу үсемлекләрне корткыч бүҗәкләрдән ничек сакларга? Хәзер күп төрле препаратлары бар. Бер сиптереп алу 2 атнага җитә. Әнә теге туйы буенда, кызлар, безнең елның елында тургай өй ясый. Менә бу улы туйда. Бусында яши бер аяксыз шикерткә. Хуҗалары бар. Хуҗалары бар ае. Кызлар, әйтегез, шәйши булабыз. Күңелрәк тә булыр. Елга якын булгач, бакча тутырук безнең кич сайын бока. Үләндә сикершеп йөриләр. Бик күңел яшибез, хайваннарыбыз күп. Читтән кайтарылган агачларның прививкасы булырга тиеш. Күбесе безнең кышка ияләшелмәгән, чөнки алар җылы якларда үсәләр. Шуңа инде менә мин уйлыйм, бакча ясыйм дигән очракта иң мөһиме белгечкә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бакчаны шешкәләрне утырту бит инде ул теге утырткачта үсми барыбер күпмедер вакыт кирәк. Без аның белән шөгыльләнәбез 3 ел. Олы белән ана өйгә дә туры килсен дидек, минем халыкка да туры килсен дидек. Чөнки менә мин яратам минимализм. Куйманы виноград капларга тиеш, гөльям яше булырга тиеш. Менә ансы инде 2-3 елдан дип күз алдыма китерәм. Киләчәктә әйе, чөнки утырткан елны гына барысы да була алмый. Әле бик күп башкарасы эшләребез бар, утыртасы агачлар да, шешкәләр дә, нәрсәне күрәбез, нинди матур сортларны күрәбез, бөтенесен алырга тырышабыз без Оля белән. Мин инде киләчәктә дә башлаган эшне ахыргача тамамлап чыгырбыз дип уйлыйм. Гөлия, берәр кичне килеп утыра әле. Бакча буенча бер-ике киңәш тә бирер идем. Ике туган сеңлем борчый әле бу арада. Институтка чит илдән кунаклар киләсе икән. Гүзерларны шек-шек белән каршы алырга тиештей. Нинди күлмәк кием икән дип видео итеп бетерде. Хәзер инде җаен тапкан үз ахрысы. Сәгать 7 торырга кирәк. Эшләр күп. Нәрсә бүген киергә микән? Юк, бусы килешми. Бу күлмәк бик яшел, моның төсе күптән инде модадан чыкты. Бусында киеп булмастыр. Юк, булай булмый бу. Кибеткә барып кайтырга кирәк. Сәлам, хәлләрегез ничек? Минем синең өчен яңалык бар. Әйдә, Силә. Беләсеңме? Безнең университетка чит илдән кунаклар килә. Кием киергә юк. Әйдә, кибеткә барып кайтабыз. Әйдә, киңәшләр бирсен. Исәнмесез? Менә карап торам, сезнең бик матур озын итәкле күлмәкләр бар. Бәлки сез миңа булыша алырсыздыр. Бездә хәзерге модада озын буйлы күлмәкләр, төрле модалар бар. Кыска күлмәкләр, коктейль күлмәкләре бар. Телисегез икән, сойлашам. Чырлар алмашу белән кием салым да үзгәрешләр кичерә. Быелгы җәйнең үз модасы бар. Озын итәкле күлмәкләр беренче урынны алып тора. Шәһәр кибетләрендә төрлесен сайларга мөмкин. Классикадан алып үзенчәлекле стильдә ясалган коктейль күлмәкләре, сарафан, комбинезон шулай ук быелгы модада югары урынны алып тора. Күп бизәкле аксессуарлар модадан төште дип әйтергә мөмкин. Быелгы җәйдә күбрәк ак, коралл төскә акцент ясала. Шулай ук модага кергән 6-7 джинс чалбарларны да алышы шактый күп. Аны үз теләгеңә карап, астан кыскартып һәм яңадан үз фасонына китереп озынайтырга мөмкин. Беләсеңме, Гүзәл? Сиңа татар милли күлмәге кирәк. Син бит чит илләрдән кунаклар каршы аласың. Әйе, чыннан да, миңа бик матур, шундый озын буйлы, шын мусульман киеме кирәк. Кызлар, минем сезнең өчен сюрприз бар. Сез менә бу визитка белән любой ательега кирип,
5% скидка белән мусульман күлмәген тиктиреп аласыз. Рәхмәт. Менә бу заманча күлмәгемнең барыбер алар миңа бик ошады. Исән булыгыз. Безнең университетка чит илдән кунаклар килә. Бәлки сез миңа булышырсыз татар милли киемен сайларга. Как можем нарисовать, разработать для тебя? Беренчедән без күлмәкнең нинди стильдә булуын аңларга тиеш. Хәзерге вакытта минем өстәлдә 3 эскиз күрергә мөмкин. Алар барысы да Сөембикә образы буенча ясалганнар. Ләкин фасон ягыннан аермасы бар. Күлмәкне кирәкле дәрәҗәгә китерү өчен без төрле бизи торган аксессуарлар кулланабыз. Бу ташларны, ленталарны махсус кибетләрдә алырга мөмкин. Сөембикә стиленә туры килгән уңай вариация ул яшел, караңгы кызыл һәм алсу төсләр. Минем уйлавымча, сиңа бу фасондагы күлмәк бик тә килешер. Бу күлмәк миңа бик ошады, бәлки монда берәр нәрсә кушырга мөмкиндер. Здесь уже законченный эскиз, добавите, конечно. Бу инде безнең әзер сызым. Монда бер нәрсә дә өстәргә кирәк түгел. Ләкин клиент теләгенә карап, без үлчәмнәрне алган чакта төрле декоратив бизи торган ташлар кушабыз. Сызымны сайлаганнан соң үлчәмне алабыз. Татар халкы башка халыклар кебек үк элек-электән үзенә генә хас булган милли киемнәр белән аерылып торган. Киемнәрдә халыкның рухи дөньясы, милли үзенчәлекләре чагылган. Татарда бар кием, ди үзенең бер хезмәтендә мәгърифәтче Каюм Насыри. Ну все, ждем тебя через... Күлмәк 3 көннән соң әзер була. Исәнмесез, күлмәкне алырга килгән. Әзерме? Милли киемнәребездә ата-бабаларыбызның шөгыльләре, һөнәрчелеге, башка халыклар белән аралашуы да чагылыш таба. Киемнәр аша аны киеп йөрүче кешенең шәхси, социаль хәлен, яшен, характеры, эстетик зәвыгын күз алдына китерергә мөмкинлек бирә. Чыннан да, милли татар киемне хатын-кызның күрке. Гөлия Эльфинес ханымга түгелмесең, аны бит иреннән аерылган дип сөйлиләр. О, алтын балыклар. Сезнең белән утырган мөмкинме? Рәхмәт. Әйдәгез, исәннәр булыгыз. Сезнең турыда бик күп имеш-мимешләр йөри, сез аларны үзегез ишетеп белеп торасызмы? Халык телендә Эльфинес ханымның 2 ире бар дип әйтәләр бит. Берсе Һиндстанда диләр. Берсе менә монда Татарстанда дип әйтәләр. Ләкин кайсы турында сүз барадыр, ансын белмим. Менә әле күптән түгел генә бер үземнең танышымны менә магазинда очраттым. Эльфинес, сез иптәшең белән бергә торасызмы ди. Мин әйтәм, бергә торганыбыз юк. Я мин алдан торам, я ул арттан торам, мин әйтәм. Или киресенчә, ул арттан мин алдан торам, мин әйтәм. Нашлай. Илмир, син әниеңнең саунд продюсеры. Менә соңгы арада нинди шәп җыр язасыз, супер хит булырдай? Без Индия белән җыр язабыз. Кебез. Әнигә әзерлибез яңа җыр. Ул яртылаш инди стилендә булачак. Тиздән әни белән гастрольләргә чыгып китәбез. Анда Санкт-Петербургта булабыз, Пензада, Москвада, Новосибирск, Оренбург, Екатеринбург. Ничек соң бу ел Һиндстанга сәяхәткә бардыгызмы? Бармадык, безнең план буенча ноябрь аенда шулай бит. Ноябрь аенда, әлбәттә, анда клиптә төшерелә. Ноябрь аенда быел барабыз. Мин әлбәттә ял итәм, ләкин клип төшереләчәк инде безнең менә Индивага, яңа менә әле генә халыкка танылып килә торган Индива исемле җырчыбыз барлыкка килде бит инде. Мизгилләр җыры белән ул чыкты. Аның инде саунд продюсеры Илмир Асхамов. Әйе, минем улым. Барлык җырларны да Индивага менә Илмир яза инде. Менә алар инде бер клип төшергәннәр иде мизгилләр җырына. Хәзер инде менә икенче клипны төшерергә җыеналар Һиндстанда махсус. Инде ул Бомбей шәһәрендә булырмы, Дели шәһәрендә булырмы, әле аны ачыкламады. Менә әле шул турыда инде менә белешү, теге сорашу, бөтенесе дә бара инде менә. Клип әлбәттә супер булачак дип ышанабыз инде. Җәенде ул һәр вакытта да менә шулай сизелмичә үтә. Быел бигрәк тә шатландыра тиген чиктер менә әле август аенда менә шулай монда утырабыз, әйме? Шул хәтле җәмле җәй. Тиз бетмәсен иде дип әйтәсе килә инде. Быел Сабантуйлардан соң без инде күбрәк теплоходта йөрдек. Теплоходта Уфада, Пермдә теплоходларда булдык инде. Ну менә хәзер бер ай гына калып бара бит инде концертлар сезонына да. Сентябрьнең урталарында инде безнең концерт сезоннары башлана инде.
Октябрьнең 11-ләрендә җыелма концертта монда Сарасадыкова концерт булачак инде. 7 сентябрьдә Коймакта әлбәттә үз тамашачы мине күрә алачак инде. Яз көне шундый хәл булды. Пешерак вакыт иде бит әйме. Мин Московский проспектта чыктым да машинадан. Инде көтеп торадыр инде үземнең сөйләшкән кешенән да инде очрашушынан соң. Шул вакытта бер зур машина төнге урам җырын җырлатып, пешеракка коендырып. Менә мин шушы юл кырында шушында басып калганым хәтеремдә менә. Монысы кызык булды. Ул вакытта кызык түгел иде, хәзер инде әлбәттә теге көлеп, ничектер теге искә төшерәм. Ул вакытта күңелсез булды инде. Чөнки ул тау бөтен көченә шул тавышны, шул җырны ачкан, әйме. Мин шунда бүгенге шәйләрегез бик тәмле булды. Дениза куясың әле ул? Практика вакытының эше тыгыз, үзебезнең дә менә күптән күргән юк инде, сагынып беттек үзен. Җәй буе үзебезнең фатирда ремонт ясадык, шәп итеп. Әлбәттә шушы ремонтлар беткәч, барыгызны да ишегезнең дә кунакка чакырырмын дигән өметтә калам инде, Алла бирсә.